Тәүлекнең хәерле сәгатендә сәлам барша минем туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тугры тамашачылары дип дәшәм мин Роза Хайруллина. Дуслар, кәефләр шәп, кәефләр күтәренкеш, чөнки ниһаять бик сагынып көтеп алган вакыйгаларыбыз, җәйнең иң күңелле көтеп алган бәйрәме Сабан туйлар якынлашты. Ә безнең туган тел телеканалы Сабан туйны бүген сәхнәдә уздырачак, дусларым. Шуңа күрә бу үзенчәлекле форматта уздырыла. Шушы милли бәйрәмебезгә сезне дә чакырабыз, әйдәгез, рәхим итегез. Һәр вакыттагыча сер итеп кенә тапшыру сезгә сәхнә артындагы һәм инде сәхнәдәге залдагы барлык күңелле кызу мизгелләрне түкми, чәчми сезгә тапшыра. Без башлыйбыз. Киттек Сабан туйга бергәләп, дусларым. Мәскәүләр килгән. Миңа күчләр ашалыкка рәхмәт. Белә шулай итеп җәмәгать күрдеңме? Мәскәүләрчә буш кул белән йөрмиде. Күрсәтмә реклама ясап. Начало только один комплект. Можно и микрофон настроить. Бу микрофоны мин алам үзем ярама. Дилә ведущий. Bu mikrofon minde bulan, zırlar içinde, şeyler içinde. Hayırlı iş hürmetli dostlar, bir kaç yılda rastore etti valla mikrofonunu hemen. Bir kaç, bayasın bırak. Rastore düş, edersin suya kendisi alıp parayım. Hayırlı iş hürmetli dostlar, hürmetli tamamlaşlar, muhterem milletdaşlar, dostlar, doğanlar sizde görken makabat tanrı dirençler görüp geçtik şartımız. İsen misiniz, здравствуйте, Ивановью, фантастик, Шаки, Гугл, Казан, Уфа, Туган тел, Юнусовлар. Хөрмәтле телевизор караучы дусларым, хәзер менә шушы сәхнәләрдә гади генә концерт түгел, ә Сабан туй тантана итәчәк. Монда инде уен, көлке, ярышлар, хәтта ат чабышы белән көрәшү дә булачак, дуслар. Әйе, сез чынлап дөрес ишетеп утырасыз барсында, чөнки туган тел телеканалы нәкъ шундый үзенчәлекле, кабатланмас, матур шоу тамашаларны һәрдаим сезнең өчен оештырып бүләк итеп тора. Шуның өчен инде сер итеп кенә тапшыру белән һәрвакыт бергә булыгыз. Ә без инде рәхәтләнеп сезгә һәрбер безнең тамашадан матур эксклюзив репортажларны сезгә эшлибез. Mirhat, gaz plitəsini remontlay, bir jelatarga alıb keldimiş pişmaqlar. Var mı? Qabındı mı? Jelat? Biz bir tane xərləsəni biz tərtibi var. Tuğan Tel kanalında hər mizgil üzü beyram cəmaət. Mında bir günə kişidə tik durmay. Mında Kəmid, mında Cəvid, mında Mirhat, mında Rəxat. Bizga mikrofon kerakmi? Mikrofon bu Qaysin deb atala. Bu Qaysin. Bilmə ötükliyiz. Bitirisi bir gəşlərə, Allah'a şükür. Хөрмәтле тамашачылар, мин сезне сихри үзенчәлекле кабатланма сәхнә артына чакырып калам. Әйдәгез бергәләп башладык сәяхәтне. Һәм инде безнең килгән кунакларыбызны без күреп сокланып, куанып куябыз. Альфина Апагзамова, Татарстаннан килгән безнең җырчыбыз. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич исәмсез барыгызда. Бәйрәм белән сезне. Бәйрәм белән сезне дә. Альфина апа, бүген нишисез? Йомырка тотып йөгерәсезме, көрәшәсезме, ничек, әллә инде бүтән төрле уеннарда катнашырга планнары? Бүген бит Сабан туй. Юк инде алай теге көрәшүләр булмас инде бүген, наверное. Җыр белән генә көрәшербез, наверное. Җырлар белән генә. Ничә чырап килдегез бүләккә, күчтәнәшкә? Ну, икене дип әйттеләр. Икене, әйе. Кеше күп бит бүген. Ярый, без сезне инде Уфа сәхнәләрендә, гомумән үзебезнең башкалабызда күрүебезгә бик шатбыз. Сезне хәсиләк кенә күрәбез. Гомумән ни эшләр бетерәсез, нинди яңалыкларыгыз бар, нәрсә белән шөгыльләнәсез? Все нормально, барсы да яхшы. Исән саубыз. Самый главный. Барыбыз да җырлыйбыз. Бөтен эшебез шул. Шуңа күрә күрешергә, очрашырга шушында бәйрәмнәрдә һәрберебезнең дә исән саулык телим барыбызга да. Менә шул. Ильдар, можно чуть меньше сделать? У меня как будто тормозит немножко. Я вот пою, как будто оно в ритм не лезет, наверное, то ли из-за дилея. Еще раз можем? Ну там со второго куплета, например. Ну или с первого. И чуть громче, если можно, микрофон, монитор, именно микрофон, монитор.
Спасибо. Вот сейчас отлично. Вот сейчас очень хорошо. И вторая «Шакаргана мине». Шакаргана. Hürmetli dostlar, bunlar indi bizim alıp barışlar. Onlar şunday jürtülüler, şunday şap alıp barışçılar. Mia kalsa bu iki kişi bir yolu sahneye çıksa, Sabantoy tamaşası, bilmem, bir kızı, bir şap, bir köngülü, bir şair olabilir indi. Hayırlı kişiler sizge. Javut abi, sağındık siz ne? Siz beni sağındınız mı? Nık sağındım. Sen deyip kine kildim. Rahmet indi. Kanalı deyip kildik. Şuna göre Allah'a şükür. Mine adam balası sağına iken demek ul yarata, ul hürmet ite. Eyde sağınıp yaşa ul şuayı көңіл haleti. Sağınmagan kişiler de var. Üyden turmuşka, dünyaya çıkmışı biklenip yatkan kişiler de var. Emme derken biz Allah'a şükür şuraşıp durabız. Bu zor bəxet. Әйе, рәхмәт сезгә, рәхмәт. Җавит абый, бүген бит инде Сабантуй тематикасы, әйме безнең Сабантуй тамашасы, тантана итәчәк шушы матур сәхнәләрдә. Сабантуй турында берәр шигырыгыз я булмаса шундый кызыклы сүз тизмәләрегез юкмы? Сез бит инде шедевраль бер секундта уйлап та табарга мөмкинсез. Әйдә дустым, киттек Сабантуйга. Кулларыңа гармун ал әле. Яшьлектәге сөйгән ярларның йөрәгенә ялкын сал әле. Җавит Шакиров шигыре. Искиткеч, һәм монда алкышлар, алкышлар. Сез сөйләп торырсыз, Мирхат, алкышлар бүләк итәрәйме? Гармунда уйнайм бит, гармунда. Әйе, ну син гармунда да уйнарсың, алкышларсың да, Мирхат. Сез Сез нинди инструментларда уйный аласыз, беләсез? Күрәк, сәнәк, тырма, Балта. чүкеш, балта, ножовка һәм пышкы. Лау. Сезнең сөйләшүегезгә караганда, энергиягызга караганда сезгә әле бик рәхәт, бик җиңел, дулкынлану хисләре гомумән юк бүгенге тамашаны алып барыр алдыннан. Шул дулкынланганлыкны күрсәтмәскә була шаярабыз бит инде. Мирхат 7 шәшке шәй içti. 4-3 пишмак ашады. 7 бөккән бөкте. Әле мин шаккатып торам. Ник күп ашыйсың дигән. Җавит абый, неверне шит итәм ди. Сезгә ашарга калдымы соң, Җавит абый? Калды. Алып килгән, үзе алып килгән ашады ул. Сез экономный. Экономный, мен өзім алып келе башlayayım. Һәм сыйлыйм әле кунакларны. Аллага. Рәхмәт, рәхмәт. Ат ярышлары, Алла берсә бүгін булачак, шулай бит Җавит абый? Була. Шуңа карайын. Әйдә атларны су ичеп килик. Ишәр ил үзләре эшәрбез. Давай, син ишәр, мин сызгырып торам. Су ичкәндә сызгырып торалар бит. Шуңа күрә Аллага шөкер. Исән сау булыйк, сәламәт булыйк, Аллага тапшырдык. Хөрмәт тамашачылар, карагыз, шатланыгыз, сөенегез, күзәтегез. Шуңа күрә Туган тел каналында бүген зур бәйрәм Сабан туй. Туй. Туган телдә Сабан туй. Эшләреңне читкә куй. Дәвам ит. Юк, соңыннан дәвам итәрбез. Булар белән 45 минут буена аралашып торып була рәхәт энергетика гына үзеңә тулылык аласың, шундый рәхәт энергетика аласың, шундыйлар бар безнең алып барышлар. Җавит абый Шакиров һәм инде Мирхат Гайсин әле алдагы минутларда без алар белән аралашачакбыз. Магыш һәм тәтешле. Вәт. Менә бездә шундый шәп, яхшы кешеләр эшли, яши һәм иҗат итә. иҗат итә. Алмаз Айдар, Алмаз Юнусовлар уйнаганда ничек инде биими түзеп була, дуслар? Әйе. Сезнең кашыгызда нәкъ үзләре Алмаз Айдар, Алмаз Юнусовлар. Дуслар, мин беләсез, мен аларны ничек аера башладым, аларның балдакларыннан. Айдарда көмеш балдак, әйме? Алмазда алтын балдак. Менә шушы балдакларыннан аера башладым, иншалла. Хәерле кичләр, егетләр. Бәйрәмнәр белән сезне. Хәерле кичләр, туган белән сезне. Бик матур, бик шундый күңелле барырга дип бик матур итеп башладырга тора. Алла бирсә, инде матур гына үтсен. Шундый матур милли бәйрәмнәребез концерт формасында булсынмы инде. Үзебезнең шундый милли моңнарыбыз белән, матур җырларыбыз белән шулай дәвам итсен һәм һәр вакытта шулай үзебезнең җырларыбыз яңгырап торсын. Үзебезнең барлык артистларга уңышлар телибез. Без үзебезнең исемнән дә, Туган тел исеменнән, бөтен тамашачылар исеменнән дә әйдәгез әле барыбыз да шушы матур бәйрәмне гүрләтеп уздырыйк әле дуслар. Әйе, әлбәттә, Алла бирсә, әйтергә кирәген егетләр концертны башлап җибәрәчәкләр. Сабантуй тамашасын нәкъ Юнусовлар башлап җибәрәләр, әйме?
бергәләп Җавит абый белән Мирхат белән. Егетләргә уңышлар телик. Шушылай матур итеп ничек сәхнә артында үзләренең көйләрен кабатлап тордылар. Сәхнәдә залга чыккач тагы да халыкның энергетикасын тоеп сезгә рәхәт итеп, җиңел итеп башкарырга насыйп булсын һәрбер номерыгызны. Килештекме, сөйләштекме? Ай, шундый баллы, татлы исләр килеп тора бу чәкчәктән. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Сез бу чәкчәк белән безнең тамашачыларыбызның концертның кайсы өлешендә аларны сыйларга җыенасыз? Концертның беренче өлешендә, беренче номер Юаса дигән вокально-хореографический композиция белән чыгыш ясайбыз. Искиткеч димәк әле безнең кунакларыбызны тагын шундый тәмле чәкчәк тә көтә. Бүген дуслар чынлап та чын мәгънәсендә бәйрәм, сабан туй тантана итәчәк. Туган тел телеканалының сәхнәләрендә, шуңа күрә безнең белән бергә булыгыз. Сер итеп кенә тапшыру сезгә бөтен матур мизгелләрне рәхәтләндереп күрсәтеп барачак. Ярыймы? Килештекме? Безнең белән булыгыз. Abılar, kızlar, jigitler, saman dövmenin sizde kutlayma. Bayram bilan barchangizga hurmatli do'stlar, millatdoshlar, tug'anlar, yiroq oralarni yoqib etib qaytgan qonaqlarimiz bayram bilan traditsion savanto'y bayramlari bilan sizda. Javod abay, eshik savanto'y bo'lgan, jig'siz, biysiz bo'lsin, ayda bir üstür biyishi var ekan. Hörmətli tamaşaçılar, bizden bəyramimiz bilan matur itib, jır mыңнар, biyuller bilan başlanıp gitti. Tuğan Tele telekanalı sahnelerinde Sabantoy tantanayda dostlar. Bik şəb, bik көңілі, bik qızı bulaşıq bizden bilan birgə buluşun üçün dostlar. Сәхнә bizə искиткеч матурлык dostlar, шынапта көңелләр шунда дулкынланып китте. Бик күптән сагынып көткән җәйнең иң матур вакыйгасы Сабантуй тантана иде бүген дуслар. Матур бию төркемнәре, җыр-моң, баян моңнары һәм әлбәттә тәмле чәкчәк. Булар барысы да безнең Сабантуй тамашасында дуслар. Hörmətli tamaşaçılar, sir итеп кенә тапшыруы дәвам итә. Һәм инде менә сезгә күрсәтеп китәсем килгән сәхнә артындагы тагы да бер серле, үзенчәлекле мизгелләрне. Карап торуга нишәмә монда провод. Провод кына дип уйламагыз дусларым. Карагыз әле, күпме монда җиһаз, күпме әйбер. Экран менә монда. Беләсезме дуслар? Монда бик тә шаутлы эш бара. Нәкъ шушы проводлар, нәкъ шушы экраннар инде безнең залдагы утыручы яраткан тамашачыларыбызга искиткеч матурлык һәм гүзәллекне тапшыра, күрсәтә. Сез моны үзегез дә хәзер концерт барышындагы мизгелләрдән күреп китерсез. Чөнки Туган Тел телеканалы югары сыйфатлы һәм югары дәрәҗәдә генә оештыра үзенең тамашаларын. Альфина апаны күргәч, шундый костюмнарын күргәч, менә булай иттереп теге Hind артистлары искә төшә. Ялтыр-ялтыр киенгәнсез, янәдән матур итеп балкып торасыз. Монда инде һәр вакытта да шулай Альфина апаның матур абадоклары. Гомумән үзегезнең стилегызга сез бер кашан да оялганламыйсыз, әйме? Юк, все нормально, все нормально. Каян табып бетерәсез моның хәтта ялтыр-ялтырларны, Альфина апа? Мин ашлайшый. Сез гомумән бу образны сез үзегезгә тудырдыгызмы? Әллә стилистлар ярдәм иттеме менә башланганда? Үземә нәрсә ашый, шуны киям. Үземә ничек менә иркен, менә рәхәт, шуңа күрә үземә ошаган әйберләрне генә алам мен һәр вакытта да. Әлбәттә сез теге биергә дә ничектер өлгерәсез шу киемнәр белән, авыр түгелме? Менә иң яраткан бию күнегез инде сезнең җырлаганда, сез наша әйттерсез кенә беләсез ул ничектер? Элек күбрәк селкенәмдер, хәзер әзрәк селкенәм. Әллә нәрсә камаушалый?
әйме. Афина апамнан шайтып менә чыгып җырлый башласа әйме. Ниндидер үзенчәлекле энергетикасы белән җәлеп итә дә, ул халыкның мәхәббәтен тегеләр дә утырганда Афина апамнан шайтып бии башлыйлар. Хәзер үзегез күреп китерсез. Элек җитезрәк селкенәдер. Хәзер әкренрәк, ничектер, әкренрәк. Хөрмәтле тамашачылар, сәхнә артында мин шундый бер матур костюм таптым әле. Карагыз әле алтын су төсте, берсе инде озынчарак. Димәк, моны озынрак буйлы артистыбыз киеп чыгадыр, монысы кыскарак. Төсен инде мин яраткан алтын су. Әллә үземә генә алырга инде. Әллә үземә генә шуны киеп сәретеп кына тапшыруны дәвам итим икән, дуслар? Сез шатыр идегез микән мине шушындый төсле костюмда? Дуслар төркеме яңа гына үзенең чыгышын тәмамлады. Хәерле кичләр, дуслар дип әйтишдер шимәле. Хәерле кич. Сәмсез дуслар. Кайфлар тагы да күтәрелгәндер. Инде бик кызу тамаша сабан туй бүген бит. Гөрли. Нишләдегез, атта чаптыгызмы, көрәштегезме, шүләк аттыгызмы? Все сделали. Көрәштек тә, чаптык та, күкәйдә аттык, полотенце да булды бөтен әйбердә. Яра, егетләр, чынлап та дуслар төркеме, сез хәзер гомумән тормышта ничә ел дус инде бергә? 3 ел. Без бәләкәй генә әле. Ярый, без сезгә инде Алла бирсә зур уңышлар телибез. Менә егетләр, әйтегезләр, сезнең өчен сәхнә, гомумән иҗат нәрсә ул? Тамашачыбызны үзебезнең җырларыбыз белән, үзебезнең иҗатыбыз белән бәхетле итүе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезне бик яратабыз. Тыңлагыз безне. Дуслар, без сезне яратабыз. Дуслардан сезгә шундый матур изге теләкләр яңгырады. Без инде егетләргә әлбәттә уңышлар һәм үсешләр телибез. Хөрмәтле дуслар, бу гримеркада инде һәрвакыт безнең артистларыбыз, ханымнар, кызлар үзләрен матур итеп бизәнәләр, кемнәдер инде аларга булыша бизәндергә дә. Әйтик, зәл хәлләрен белеп китик әле. Менә Айгөл Зиянгирова, ул инде һәрвакыт мин үземнең битемне, чәчемне үзем генә карыйм дияме? Шулаймы, Айгөл? Чәчкә прическа ясауны иң беренче җирдә үземә ышанып кына тапшыра алам. Чөнки үземә ничек кирәк, кайсы яктан кертергә, кайсы яктан чыгарга үзем инде өйрәнгән. Чөнки кичкенәдән озын чәч белән йөрим, билдән озын чәч белән. Элек бит инде парикмахерлар, андый салоннары юк иде, модага әле соңрак кына керде. Менә шул еллардан алып инде үземә ясарга өйрәнгәнмен, ияләнгәнмен. Ләкин инде профессионал кызлар булса, бик инде яхшы ясый торган кызлар булса, рәхәтләнеп иркенә утырам, әйтәм, мин бүген ял итәм дим кайвакыт. Алдан біліп болмай бит язмашны Ақтың жерге қонатларын жайды Ике қойнан еріп қауышты Ола ақтыңларын тымаслық түнлер Тансы болып қалды көңілді Безнең Зульфия апабыз кая качтыгыз сез? Чыгыгыз әле, һәр вакытта да. Килегез әле монда, карагыз әле. Хөрмәтле тамашачылар, мин менә аерып үтәсем килә, Зульфия ханым улаймы һәр вакыт сәхнәгә чыгыр алдында бер матур күлмәк кия ул. Аның хәтта спорт костюмнары да үзенчәлекле була, шундый модный, стильле була. Килегез әле монда, менә җәйге матур күлмәгезне күрсәтеп китик әле, Зульфия апа. Аның аяк киемнәрен карагыз сез, Роза. Кая? Алла. Байтып күрсәтим әле, карагыз әле. Моны каян кайтты бу? Кайсы? Махсус бу безнең милли аяк киемнәре тегә торган безнең Казаныбызда шундый цех бар. Ул бию ансамбльләренә, биючеләргә читекләр тегәләр. Һәм инде мин сәхнә өчен дип тиктергән идем. Инде хәзер сәхнәгә башка матурларын тиктерим. Монсын инде тормышта киям хәзер. Чын татар хатыны булып йөрисем килә. Менә бит, карагыз әле дуслар, бу күлмәктә бүтән җәйнең матур мизгелләре, чәчәкләр, агачлар, җәнлекләр дә бар шикелләйме?
Filde var mında, bütün bir var. Qoyan. Tabıyına kadar var mında. Шәуит абыйда хәтта ки бу күлмәктә төшерелгән. Ансы кайда икән күрсәтегез әле махсус. Тап шуннан. Кайсысы мик? Менә бу микән әллә? Шәуит абый. Озын борынлы. Озын борынлы. Ай, менә Шәуит абый, дуслар, менә күреп китегез. Бу менә Шәуит абый була. Зөфия апа, чынлапта бик матур күлмәк. Кайдан киенергә яратасыз? Кибетләрдән, хәзер бит инде теге интернет магазиннарда безнең бик популяр. Сез кайдан киенәсез ул? Мин инде теге базардан киенергә яратмыйм бит инде үзем. Тиктерергә яратам. Тиктереп киям инде күлмәкләрне. Һәм инде чит илдән күбрәк тиеп алып кайтам инде киемнәрне. Чөнки без бит артистлар булгачтан безгә бит башкачарак карыйлар. Менә кайчагында кирәк яракка гына базарга кергән вакытта да кешеләр безне күрәләр. О, артистлар да базарда йөриләрмени дип. Безнең өчен бит инде отдельно гына кибетләр юк. Шуңа күрә әйтерсең артистлар кешеләр түгел әйме? Әйтерсең без кеше түгел. Шуңа күрә менә ул артист кеше бит инде ул, беләсезме? Бездән карап мондый гади тамашачылар үрнәк алырга тиешләр. Концертка килгән вакытта да матурлык күрергә киләләр бит. Яңалык күрергә киләләр. Менә шуңа күрә бездән эскизлар алырга тиешләр. Шундый күлмәкләр, кунакка йөрер өчен алар да шулай итеп. Шуңа күрә безнең инде эксклюзив булырга тиеш бөтен кигән күлмәкләребез. Искиткеч, рәхмәт сезгә шундый матур, эчтәлекле, тирән мәгънәле җавапларыгыз өчен. Ә без инде сезне Сабантуйда көтеп калабыз, Зөфия апа. Сабантуйга барам инде, барам. Әлбәттә. Махсус җырлар алып килдем. Бик шәп булачак бүген. Бик шәп булачак дуслар, шуңа күрә безнең белән бергә булыгыз. Алда сезне тагы да матур күңелле мизгелләр көтә. Сәмсез Нихал. Ул безне ишетмәгән. Юк, бу ишетми бу. Килеп белән түгел. Достым, аның белән көрәшергә кирәк түгел. Юк, ул көрәшер түгел. Мин хәзер сезгә ва көрәшүне чакырам. Хәзер ул көрәшүгә чыгачак. Рәхим итегез. Сез бу ауылданмысың? Бу ауылданмы дим? Юк, мен ипподромнан киләм. Атлар карыйм. Атлар. Бер ат кашкар. Монда атлар каша инде ул. Проспект буйлап шаба дип иделәр мен шуңа. Не, килдем, монда күрелмәдем бер. Юк, бер атта юк. Монда шәпшәкләр да кашлар. Кем минем белән көрәшергә әйтә? Менә сине соперник. Добрый вечер. Менә шушы артисияны янәшәсенә гүр килеп кенә торасы килә. Сирәк була инде ул, чөнки Казаннан килгән безнең Винарис Илегин. Хәерле кичләр, Винарис. Розочка, салам. Туган тел каравышы безнең дусларыбыз. Винарис, өссе бүген сәхнәдә тышта да өссе. Синең киемең калынрак түгелме ул? Ул беләсезме, калын түгел. Минем брони зур, кожасым бик теге толстый. Тагы бит әле пиджак та асып куйгансыз. Бу булай гына түгел, Рөстәм Исхаковның костюмнары, шуңа күрә алар минем өчен кадерле. Сез сәхнәгә аны киеп чыгасызмы, әллә шикәгезгә асып чыгасызмы? Башта киям, аннан салам. Һәм теге тамашачыларга булай булгый атып бәрәбәр бит шайкаланасызмы? Обязательно, это что, ансыз булмый. Мин белүемчә, Винарис, сез элек балетка укыгансыз һәм балет бию белән шөгыльләнгәнсез, шулай дөресме ул? Мин 6 ел буе Пермьдә балет толстый Евгений Панфиловта биедем. Искиткеч, ни сәбәпле бу шөгыльдән сез бу юлыгыздан кире тайпылдыгыз? Ябыктым. Анда бит специальный нормалы вес булырга тиеш инде кешедә. Шуңа күрә мин ябыккач, мине кумадылар, но мин үзем киттем, татарча җырласым килә башлады. Казанга күчтем, Аллага шөкер, һаманда җырлыйм да биим. Ай, рәхмәт. Без инде бүген Сабантуй сәхнәсендә сезнең җырлаганыгызны, биегәнегезне, атта шапканыгызны, көрәшкәнегезне барсын да көтеп калабыз. Обязательно бәйрәм белән дуслар, Сабантуйларыгыз мәбәрәк булсын. Nabarat yine nabarat takmadı. Noktada siz nabarat da yapmayacağım. Bu da kapsın. Bu da ayı alsın gidiyor. Bu da ay.
Кадерле достар, туган телдә сабантый дәвам итә. Үзегез күреп киттегез. Инде хәзер көч шаулап, гөрләп, бик кызык көрәш башланды монда. Артистлар арасында көрәшне күзәтү бигрәк тә кызык. Шуңа күрә без белән бергә булыгыз, дуслар. Сабантуй мощно. Şul zəngər güllərə, indi seni bugün gördüm, payda yürüdün el yərə. Güllərə, şul zəngər güllərə, indi seni bugün gördüm, payda yürüdün el yərə. Yeniden grimörklara күз салыйк әле дуслар. Кемнәр бар монда, кемнәр утыра, кемнәр нәрсә эшли, кемнәр нәрсә турында сөйләшә икән, кемнәрдер бизи. Менә инде безнең Казан шәһәреннән, Татарстаннан килгән бик яраткан, үземнең шәхсән бик яраткан парлы дуэт Руслан Керамудинов һәм Эльмира Нагимова. Хәерле кичләр сезгә. Сез хәерле кичләр. Нишләп Эльмира Карамудинова түгел ул? Сезне шулардан башлыйк әле. Чөнки мин инде сәхнәгә Эльмира Нагимова булып танылган, аннары гына кияүгә чыктым бит. Ярый, ничек гомумән кәефләр, Руслан? Син әле безнең сәхнәләргә килеп чыгышлар ясавың бу бәйрәм, чөнки син бит әле утын эшләренә дә бирелгән дип ишеткән идем, дөресме? Яңадан сәхнәгә әйләнеп кайттыңмы? Сәхнәгә барыбер теге күңел тарта бит, ничек булса да теге яраткан эшең булгач инде, дөресен әйткәндә, утын әле хәзердә бара ул. Теге икенче акта эшләр булсын дигәндә, җырын ташламый үзендә. Җыр бәләгә чактан теге җырларга яраткач, бары күңел тарта сәхнәгә. Синең күңелең сәхнәгә тарта, ә мин уйлыйм сине тамашачылар да тартып тора, чөнки син бик күп тамашачыларның мәхәббәтен яулаган җырчы бүгенге көндә әйтергә кирәк. Эльмира, күптән түгел генә синең Instagram челтәрендә шундый фото күрдем. Син хәзер КамАЗда йөртә башлагансың икән, әйме? Русланның КамАЗы гомеремдә дә КамАЗда йөргәнем булмады. Менә ниһаять Руслан КамАЗда әйләндереп авыл буенча алып йөрде инде балалар белән безне. Катать итеп. Димәк, инде хәзер сезнең гаиләдә барса да билгеле. Руслан утын төйи, син КамАЗны йөртәсең шул утын төягән. Аллаһка шөкер, шундый клип төшерәсе булыр. Гомумән тагын нинди яңалыкларыгыз бар? Менә чынлап та үз изоляция вакытында нинди яңа үзегезнең сәләтләрегезне бәлки ачкансыздыр. Русланның инде, әйдә әйт инде сәләтләрең. Сәләт дип инде минем бәләк чактан гомеремдә, бәләк чактан мин техникага бик яратам инде, менә грузовой машиналарны, КамАЗларны, комбайннар. Мен гомумән киләчәктә даже үлем сельхоз хозяйство белән үземне бәйләргә. Чөнки минем бәләк чактан ул шул хәтле теге теләгем бар. Гел авылда үстем, чөнки гел теге сенаж базларына вайтып күрмәдек, гел тракторга утырып биреп, зур машиналарга утырып биреп, шул ничектер теге техниканы яратканга күрә, шушы хыял әзрәк нидер өлеше хыялга ашты, шушы урман белән шөгыльләнү, такта белән шөгыльләнү. Ну, барыбер инде күбрәк өлеш иҗатта инде. Эльмира, син бит әле безнең җырларда иҗат итәсең, башкарып кына калмыйсың. Бүгенге көндә яңа гына табадан төшкән җырларың бармы? Менә бүгенге хәзер концертта яңа гына кызган табадан төшкән җырларымны алып килдем һәм тамашачыга бүләк итәчәкмен, Алла берсен. Менә сиңа җырлар иҗат итү табигатьнең, я булмаса тәүлекнең кайсы вакытында килә шул илһам? Нәрсә эшләгәч, нәрсә эшләр, яңгыр яугачмы, белмим, юкларга аткачмы барса, тынлык барырга килгәчме, урманга баргачмы? Ул беләсезме, менә көтмәгәндә килә дә куя. Мәсәлән, берәр шигырь җибәрәләр икән, менә ул шигырь миңа ошый икән, үзеннән үзе килә башлый. Хәтта 2 тапкыр төшемдә күргән бар. Шундый матур җыр инде, менә әйтәм, уянгач кына шушы җырны яздырырга иде. Юк инде, менә уянгач онытыла шушы җырлар. Русланның нәрсә өстәп әйтәсе килә бугай. Күзләреннән күреп торам. Эльмираның мин уйлыйм, ничәгәнең җырлары барлыгы килә, чөнки ул табигатьне ярата. Менә дөрес әйткәндә, авылга кайтса, аның инде ул бик матур яклардан, Менделеевский районының Ижминвола дигән санаторий ягыннан, анда бик матур чыршы урманнары бар, шу урманнарга кирип, рәхәтләнеп үзенчә моңланып йөрим. Мин теге ярактан теге игътибар иткәне бар, анарганда рәхәт. Бик яратам табигатны. Мин бик энергия алам. Миңа шитилдә кирәкми. Мин үземнең авылыма кайтам, минем чөнки бик матур яклардан мин. Шуңа күрә мин бик илһамланып, энергия алып, табигаттан. Шуннан чыгадыр инде. Şulay yıksın, yazlısın ıysın, yüreğimde yangan otunu dik söndürmeysen. Şulay yıksın, yazlısın ıysın, yüreğimde yangan otunu dik söndürmeysen.
хөрмәтле дуслар, монда сәхнә арты шул тиклем кызыклы. Сәхнә бездә сабан туй гөрләсә, сәхнә артында монда, белмим, сабан туйдан да көчлерәк тамаша гөрли дип әйтермен мин хәтта ки. Хәерле кичләр сезгә. Шәйләрегез тәмле булсын. Бу абзый Илдус абый булдымы әле бу? Хәерле кичләр сезгә. Сезгә сабан туйдан кайтармый бу. Бер тиккә генә артистның сакчылары сезне Илдус дип таныттылар миңа. Шулаймы? Илдус, Илдус. Нәрсә булды сезгә Илдус? Хәлләрегез яхшымы? Хәлләр башпай бит. Сез әле сабан туйда узаграк, күбрәк ял итеп ташладыгызмы? Юк, ни. Көрәшергә сабан туйга язылырга килде. Мен Сезнең көрәшергә весыгыз күпмерәк соң? Көрәшү буенча весыгыз күп. Ашамасам 65. Гомер буена шулай сез мин белүемчә, әйме? Ашасам 1-2 кило өстәле. Гомумән, бүген сабан туй тантана итә, Туган тел телеканалының сәхнәләрендә Рәсим Низамов безнең нәрсә эшләргә җыена икән? Көрәшәме? Ул гер күтәрә. Гер күтәрә. Шулаймы? Дөресме? Сабан туйда бөтенесен дә эшләргә була ни? Сабан туй бит ул, шуңа күрә. Гомумән үзегез менә балачакта сабан туйларда катнашканда нинди ярышларда гомумән аеруча катнашырга ярата идегез? О, балачакта инде. Әлбәттә көрәшеп үсү турында әйткән дә юк. Балачактан авыл малае көрәшеп үсәргә тиеш инде ул. Мин күбрәк игрә идем, мин хәтердә калганнардан. Үзебезнең сабан туйын атып күрше авыл сабан туйларында. Күп тапкыр беренче урыннарны бирмәдем мин. Белмим. Йөгерү әлдә мишә дитми. Вакытында качып өлгергә. Особенно участковый куганда әйбәт йөгерергә кирәк. Бүген инде әлбәттә җырларга гына. Бүгенге сабан туйда. Әллә ни эшләп булмас, герләр күтәреп булмас. Гер күтәрерлек хәл калмагандыр, Ираклардан киреп. Самовый шәп күтәрә. Өстәлмә әйбәт күтәрәсә киреп. Ренат абый нәрсә эшләргә җыена икән бүгенге сабан туйда? Гомумән үзегез чынлап та менә балачакта кайсы ярышларда сез катнашып күңелегезгә ләззәт ала идегез? Мин инде гомер буе шүлмәк баттым да. Шуңа күрә инде бүген дә шүлмәк батырга дип килдем, специально күзләрне җымып. Кем шүлмәгеләгә шуны батам инде. Шулай дуслар, әзерлек бик матур. Сабан туйга Хәзер шүлмәк түгел, балачакта шүлмәк батадыр, һәм машина батам. Хөрмәтле дуслар, монда инде кул көрәштерү ярышы башланды. 1-2 киттек алга. Ой, күңелле монда дуслар, монда рәхәт. Сәхнәдә инде кызу концерт дәвам итә. Анда инде безнең җырчыларыбыз берсеннән-берсе матур җырларын тамашачыларыбызга түкми чәчми бүләк итәләр. Ә без сертикны тапшыруы бу күңелле тамашадан сезгә сәхнә артында һәм залдагы сәхнәдәге бүтән матур визгеләрне сезгә эшлибез, күрсәтәбез һәм һәрвакыт сезнең өчен чын күңелдән дуслар. Хөрмәтле дуслар, сабан туй тамашасы бик күңелле, бик матур бара. Артистларыбыз берсеннән-берсе матур хит җырларын бүләк итәләр. Монда инде кушылып җырлыйсы да килә. Бийисе дә килә. Әле күптән түгел генә Айдар Ракипов җырлады. Искиткеч тавыш. Ул җырының бер мизгелендә хәтта ки күңелләр әллә каларга ашып китте. Шәп бүген дуслар. Һәрбер артист үзенең иң тәмле җырын күчтән ишетеп алып килде. Бүген бит сабан туй дуслар. Бәйрәм һәм кәефләр дә безнең бәйрәмчә. Сезнеке ничек күтәрелдеме инде? Күтәрүсен өчен һәрдаим сертификат тапшырып карагыз, ярыймы? Бу тапшыру сезнең һәммәгезгә дә һәрвакыт күтәренке кәефне вәгъдә итә. 1000% белән. Yalnız kalmış günlerinde Koyaşı bu günlerinde Davarı bu kumelimde Раил, ничек хәлләр? Хәерле кичләр сиңа. Хәерле кис. Ничек сабан туйда көрәшеп булдымы? Әйбәт, яхшы. О, көрәштек анда. Аттала саптык, көрәштек тә инде. Тукман да уштык. Бис әйбәт. Һәм иң матур җырыңны да бүләк иттең. Иң матур җырыңны да бүләк иттең, шулаймы? Рәхмәт. Уларга ысык күңелдән бүләк иттем. Һәм дә инде улар да миңа шундай матур кәеф бүләк иттеләр. Рәхмәт уларга. Туган телгә рәхмәт. Һәр вакыт шундай матур байрамдар үстерген өчен һәм дә инде халыкты куандырып, безне артистларга шундай матур байрамдар үстерганнар өчен
Рахмет һезгә, алып барусыларга. В общем, хет молодцы. Туган тел, Һабантуй байрам, круто. Вау, рахмат сиңа. Хөрмәтле тамашачылар, туган телдә Сабантуй дәвам итә. Ул сәхнәдә кызу, ул сәхнә артында кызу. Шуңа күрә без әле Италиядән кайткан кунагыбыз, үзебезнең якташыбыз Рәфис Хөснетдинов белән шушындый матур саф һавага чыктыга аралашырга. Ничек үзегезне хис итәсез бүгенге Сабантуйда? Ой, бик тә матур, бик тә күңелле, шул хәтле матур җырлы моңлы артистларыбыз килгән, аларны карап шок катып тутланып торам сәхнә артында да үземдә. Сез бит инде Италиядән кайткан булгач шул тиклем күп сораулар бирәсе килә сезгә, име? Менә Рәфис әфәнде, Италиядә гомумән татар Сабантуйлар уздырыламы? Әлбиттә. Безнең Ел сайынмы? Ел сайын дип әйтәләр, чөнки соңгы вакыт үзе беләсез инде зрәк кенә китеп барды ниләр, үзгәрешләр. Безнең Италиядә 2 ассоциациябыз бар. Берсе Рим каласында татар ассоциациясе, икенчесе Болоньяда. Алар белән без очрашулар һәм Сабантуйлар үткәрәбез шулай. Ул Сабантуйлар безнең мондагы татар башка Сабантуйларыннан аерылып торамы? Менә уеннарга килгәндә мәсәлән. Аерылып торса, әйтәм шул тамашачысы гына дип, чөнки анда безнең халык әз бит инде итальяннар киләләр. Уеннар, көлкеләр, җырлар буенча охшап тора менә безнең Сабантуйларга. Рәфис әфәнде, сез бүгенге көндә ничә телдә җырлар башкарасыз? 6 телдә башкарам инде, шулай. Үзегезнең иң яратып башкарган җырыгыз һәм ул кайсы телдә? Әлбиттә туган тел инде. Туган тел татар телебездә һәм башкорт телебездә. Рәфис әфәнде, әйдәгез әле безгә, безнең Туган тел телеканалының сәер итеп кенә тамашачыларына итальян телендә бер генә куплет булса да җыр башкарып китсәгез, без сезгә шул тиклем рәхмәтле булырбыз. Шулай дисезме? Алла. Бу сорауны гел бирәләр инде. Җырлап бирсәгез, идә сөйләп бирсәгез, шуңа күрә әз генә бер куплет җырлап бирәм инде әлбиттә. Che bell'aria fresca, cadore malvarosa, e tu dormento stai, in coppa ste fronne rose. O sole poco poco, per sto giardino sponte, o vente passa passa, ste ricciulli lo fronte. I te vorria vasa, ma core non mo dice, e te sceta. Imme vorria dormi, vicino sciato tuo, nora puri. Искиткеч, мин монда меңләгән тамашачының алкышларын бүләк итер идем сезгә, хөрмәтле Рәфис әфәнде. Зур рәхмәт сезгә. Әллә минем турда булды инде бу җыр, Роза дигән сүзләр ишеттем. Әлбиттә, бу мөхәббәт җыры, бер генә әп итәсем киләм дигән сүзләр бар. Роза сүзе дә бар кебек бит. Роза янында да сезнең күбек күзләр күренә дип җырлый. Алла, менә бит дуслар. Шундый рәхәт, матур энергетика. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә. Яңалан, яңа тамашачылар белән очрашырга насыйп итсен. Алла бирсә, исәнлектә, саулыкта очрашырга насыйп булсын һәр вакыт. Рәхмәт. Исе килә, һаман да шырлыйсы килә шундый. Чөнки монда чынлап та шын бәйрәм рухы тантана итте, дуслар. Мин инде сезгә Туган тел телеканалының сәер итеп кенә тапшыруын алып баручысы Роза Хәйруллина һәр вакыттагыча исәнлек, иминлек теләп, киләсе матур очрашуларыма тиклем сау булашам. Үз-үзегезне саклагыз һәм инде әлбәттә һәр вакыт изге матур якты уйлар белән сезгә яшәргә Ходаем насыйп итсен. Пока-пока.